Нәрсә булды, Руслан? Әйдә, киттек. Соңыннан ала торган вакыт юк. Юк, тукта, кая киттек? Тапшыру, тапшыру бара бит. Тапшыру. Сәлам, дуслар, эфирда Яшьләр тапшырусы сезнең белән Чулпан һәм Руслан. Чулпан, әйдә, вакыт юк, дим, киттек. Кая Тизрәк, инде, Руслан? Кая барабыз? Менә шулай без монда ялгыш кына килеп эләктек. Ләкин мин аларны җиңеп, менә шушы зур җиңүемә ирешә алуыма бик шатмын. Бүгенге көндә мәктәп программасын туган телдә үзләштерү өчен яңадан-яңа мөмкинлекләр ачыла. Мин бу атна эчендә бик әйбәт инглизчә телен белдем һәм японча сөйләшергә өйрәндем. Шаян төбе белән бул, телне саклау, менә безнең юл! Руслан, кайда чыгабыз соң без, аңлат әле. Чулпан, менә кара. Мин әле җәйнең башы гына дип уйлап йөри идем, әйме? Ә инде җәйнең беренче ае узып киткән, инде җәйнең уртасы якынлаша икән. Әле минем җәйне күргәнем дә юк. Ну, әлбәттә, шулай инде, рәхәт әйбер ул гел шулай тиз узып китә. Һә, тиз узып китә дип, Чулпан. Менә эшли, эшли, әле кояш та күргән юк. Ә җәйнең уртасы җитә, мин сиңа әйткәнем буенча. Шуңа кыскасы, синең белән сүз көрәштерергә вакыт юк, Тукта әйдә. инде, Руслан, тукта әле, тукта. Менә син шулай тәртипсез тегендә монда йөгереп йөрисең икән, чыннан да җәй узганын сизмәячәксең. Җитешергә кирәк бит, бит. Нишләргә соң? Иң башта тынычлан, тынычлан, әйме? Ага. Без барысын да җайларбыз, тик башта видеозма карап алыйк. Чулпан, әйдә, видеозманы бара-бара карыйбыз, яме? Әйдә. Бу яшьләр тукталышы һәм без яшьләр көнендә Казанның урам экстрим паркында бүген чын мәгънәсендә заманча, яшьләрчә, безнеңчә. Сезнең дә әлеге мөхиттә булып кайтасыгыз килсә, безнең белән калыгыз. 26 июньдә Яшьләр көне уңаеннан Росмолодежь мәгариф, карьера һәм ял итү фестивальләре уздырды. Я думаю, что сегодняшний день молодежи, который проходит в Казани, он самый масштабный за всю историю проведения этого праздника у нас в Республике Татарстан. Все площадки работают, прекрасная обстановка на любой вкус. На мой взгляд, вот во всем многообразии получилось сделать такой праздник для нашей разной молодежи, в которой любой найдет что-то для себя по вкусу. Но вот этот масштаб, он объясняется тем, что за всю историю празднования Дня молодежи вот так вот всерьез и масштабно Росмолодежь включилась в этом году, и Казань стала одним из 10 регионов, в которой так масштабно празднуется День молодежи. Чыннан да, биредә һәр кеше үзенә ошаган шөгыль таба алды. Мәсәлән, Уличная классика фестивале. Бу фестивальне күрергә һәм катнашырга дип Казанга Россиянең 56 төбәгеннән 500 дән артык кеше гариза биргән. Спортчылар берничә юнәлештә ярыштылар, скейтборд, баскетбол, BMX, паркур, кик-скутер. Спорт чаралары да күп иде, мәсәлән, пинг-понг буенча ярыш. Без милли китапханә Интер үткәрә торган прыг-скок турнирында, өстәл теннисы буенча прыг-скок турнирында катнашырга булдык. Без командада өч кеше. Командадагы бер кыз тәкъдим итте дә, без ялларны бергә үткәрергә булдык. Биредә джиу-джитсу буенча ачык тренировка бара һәм һәр теләүче бирегә килеп, әлеге тренировкада катнаша ала. Мин, әлбәттә, телим. Расскажите, пожалуйста, что из себя вообще представляет данный вид спорта? Вообще, входит ли это в вид спорта? Это один из видов борьбы, который сейчас очень активно развивается во всем мире, в том числе в нашей стране. Количество клубов растет быстро, в нашем городе в том числе. И вот мы проводим сегодня открытую тренировку. Толкаете колено, руку в сторону, теперь рука за таз, тянете к себе. Это называется крюк. Раз, крюк, два. Теперь рука идет по локоть, вторая рука идет сверху, прячется за затылок. Стойте, стойте, стойте. Вот сюда, за затылок. Голову рядом с моей головой. Надо сжимать руками сильно внутрь. Жмите, жмите, жмите. Еще? Еще сильнее, сильнее. Мне кажется, вам больно. Нет. Это очень хороший инструмент, чтобы использовать его в качестве самообороны. И в моем понимании это борьба, которая может подойти абсолютно любому человеку. Менә шулай без монда ялгыш кына килеп эләктек һәм мин э, бер прием белән самооборона буенча кирәге чыкмас дип ышанып калам, ләкин э, куркып торыгыз, мин хәзер әллә нәрсәләр беләм. Ә спорт һәм экстрим белән кызыксынмаучылар өчен фестиваль программасына белем бирү блогы да кертелгән иде. Алар волонтерлык, эшкә урнашу, финанс белеме һәм башка кызыклы темаларга сөйләштеләр. Шулай ук диджей-сетлар, бию буенча баттл һәм кибет майданчыклары да бар иде. Ләкин алары да гади генә түгел, биредә секонд-хендлар эшләде һәм мәктәп укучылары кул эшләре сатты. Без бүген сатабыз бисердан әйберләр. Мин үзем аларны ясыйм. Мин үзем мәктәпне защищать иттердем, шулай инде әйтергә. Но бөтен украшениеларны мин үзем ясаган идем. Менә мине просто приглашать иттеләр, белделәр, то, что мин бисердан ясыйм. Шуңа күрә мин менә монда. Төп сәхнәдә иртәдән төнгә кадәр заманча музыка яңгырады. Чараның хедлайнерлары, Иванушки Интернейшнл, Дава, MC Сенечка һәм башкалар. Ә Яшьләр көненең иң көтеп алынган кунагы Нилетто иде. Ләкин ни кызганыч, бүген сәхнәдә бер татар артисты да чыгыш ясамады. Җыр, бию, музыка, спорт, төрле лекторийлар һәм остаханәләр. Бүген биредә һәр кеше үзенә ошарлык шөгыль таба алды. Һәм миңа калса, бүген яшьләр категориясенә кергән 18 яшьтән алып 35 яшькә кадәр булган кешеләр генә түгел, ә күңелендә үзен яшьләрчә хис иткән һәр кеше күңелле вакыт үткәрде. Э, Руслан әфәнде, мин сезнең барлык симптомнарыгызны өйрәндем һәм диагнозыгызны билгеләдем. Ул да булса, эш пошыргыч, ашык-пошык тик томауга җитешмәү. Нәрсә? Кыскасы, сезнең диагнозыгыз тынгысызлык. Мин шулай дип язып куйдым. Нинди тынгысызлык булсын, ул тынгысызлыкка вакыт та юк әле, Чулпан. Менә җәй уза монда, вакыт чаба, җитешеп булмый, тынгысызлыкка. Тынычланыгыз. Мин сезгә ничек ярдәм итәчәгемне беләм. Ничек инде? Ә, менә карагыз, бөтен проблемалар да уй-фикерләрдән башлана, шулай бит? Ул психоматикага бәйле. Һәм сезгә уйларыгызны бушатырга кирәк. Ага. Ә ничек уйны бушатып була? Ничек? Әлбәттә инде, видеоязма карап. Карыйк. Карыйбыз. Сәлам, сәлам, дуслар! Без хәзер Сәйдәш мәдәният үзәгендә. Биредә 8 нче Бөтенроссия татар теле һәм татар әдәбияты укытучылары корылтае кысаларында пленар утырыш уза. Шаян ТВ, Малайлар һәм кызлар, Шаян ТВ, Якты йолдызлар, Шаян ТВ, Татар телендә, Шаян ТВ, Кичләрен һәм иртән, Шаян ТВ, Балага ул иптәш, безнең белән үс, миннән сиңа киңәш, Шаян ТВ белән бул, телне саклау, менә безнең юл! Сәйдәш мәдәният үзәгенә килгән республика Президентын каналыбыз алып баручылары шундый шигырь белән каршы алды. Тәүлек буе эшләүче Шаян ТВ каналының туган телне өйрәтүдә роле бик зур. Моны пленар утырышта Татарстан Республикасы мәгариф министры Илсур Һадиуллин да ассызыклады. Президентыбыз карары белән балалар өчен махсус канал Шаян ТВ тәүлек әйләнәсе эшли, интернет челтәрләрендә трансляцияләнә. Кыска гына вакыт эчендә әлеге мәйдан бик күп йолдызчыкларны кабызды һәм телебезнең кулланыш даирәсен бермә-бер киңәйтте. Татар теле һәм татар әдәбияты укытучылары корылтае, дүрт елга бер тапкыр узучы зур чара. Съезд 27 нче июньнән 29 нчы июньгә кадәр Казанның төрле мәйданчыкларында урын алды һәм пленар утырыш белән тәмамланды. Быел анда илебезнең төрле төбәкләреннән 400 гә якын кеше катнашты. Пленар утырышта туган телләрне укытуның яңа методикалары, мәгариф һәм белем бирү системасындагы үзгәрешләр, Милли үзаңны саклау турында сөйләшелде. Шулай ук биредә һәрбер регионда туган телләрне өйрәнү үзенчәлекле булуы ачыкланды. Безнең Киров өлкәсендә чит регион булганлыктан татар теле белән кыенлыклар бар. Әмма ләкин безнең чын татар авыллары бар Киров өлкәсендә. Татар мәктәпләре сакланып калган әле. Теге татар мәктәбе булмаса, татар теле укытабыз инде, әйме? Без үзебезнең телебезне онытмаска, югалтмаска тырышабыз. Бик күп чаралар уздырабыз. Пленар утырышта татар телен өйрәнүнең яңа методларына багышланган проектлар турында да сөйләделәр. Аларның берсе, Казан шәһәренең икенче татар гимназиясе булдырган татарча онлайн-мәктәп. Онлайн-мәктәп Җир шарының теләсә нинди урыныннан туган телдә белем алырга мөмкинлек ачачак. Рамил Рәшитович, бу идея сезгә ничек килде? Заманында икенче татар гимназиясенең тәҗрибәсе белән таныша башлагач, нәкъ тә шушы идея башыма килгән иде. Биредә тупланган бай тәҗрибәне һәм укытучыларның осталыгын дип әйтик инде, алдынгылыгын ничек тә булса заманча тарихка кертеп калдырасы килгән иде. Сез ничек уйлыйсыз, мәктәптә русча укыган бала өенә кайтып татар теленә күчә алачакмы? Рус телендә бала чактан, әгәр дә син белем алсаң, ул авыррак. Ләкин инде гаиләдә, мәсәлән, туган телгә карата мөнәсәбәтне югары тотсалар, ул очракта, минемчә, әле шанслар бар. Корылтайның мөхтәрәм кунагы, Татарстан Республикасының беренче Президенты Минтимер Шәймиев укытучы эше бөек эш булуын әйтте. Җиңел эш түгел. Җиңел була да алмый. Әгәр дә барыбыз да бердәм булып, берләшеп, үзара аңлашып инде эшләсәк, менә әле карап торабыз, күп нәрсәгә ирешеп тә була. Пленар утырыш йомгаклавында республикабызда туган телләрне, шул исәптән рус телен дә өйрәнү хакындагы төрле сорауларга җавап табылды. Президент татар мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә юнәлгән чараларның артуын ассызыклады. Республикабызда туган телләрне өйрәнү өчен барлык мөмкинлекләр булуын әйтеп китте. Рөстәм Миңнеханов укытучы хезмәте авыр булуына карамастан, аның кирәкле икәнен билгеләде һәм барлык делегатларга да рәхмәтен белдерде. Үзебезнең телебезне шулай яратып эшләгәнебез өчен. Әгәр дә без булмасак, ул бершә дә кирәк түгел. Шуңа күрә киләчәктә дә шулай бергә булыйк. Без, Митимир Шәрифович әйтмешли, без булдырабыз. Булдырмаган җирләр дә бар, но булдырырга тырышырбыз. Рәхмәт барыгызга да. Нишлисең, Руслан? Ә, менә, Чулпан, җәй көне эшлисе эшләремне барлап, җайлап, тәртипкә салып чыгам әле. Барысын да җитешергә кирәк. Анысы әлбәттә кирәк әйбер. Ләкин син барыбер үз өстеңә бик күп алма инде. Чөнки аннары тагын монысына җитешмим, тегесенә җитешмим дип чабып йөри башлыйсың. Чулпан, дөресрәк әйткәндә, мин менә язганнарыма күз салган, мен, мин инде хәзер җитешмим икән үз эшләремне эшләргә. Туктале, Руслан, әйдә менә болай эшлибез. Менә кара, без синең белән ел саен җәй алдыннан җәйгә планнар төзибез, шулай бит? Ә бәлки, быел без синең белән планнар төземәбез, чөнки кайвакытта иң кызыклы җәй ул планлаштырмаган җәй булып чыга. Ничек уйлыйсың? Бик шәп фикер дип уйлыйм. Э, урысча әйтмешли, спонтанный очрашулар, спонтанный күрешүләр күпкә кызыграк истә кала торган була ди. Бәлки безгә нәкъ менә шулай бер кирәктер. Ничек уйлыйсың, әйе бит? Бик шәп фикер, Чулпан. Һәм шулай ук минем башыма да бер шәп кенә фикер туды. Хәзер көтелмәгәнне эшлибез, Чулпан. Нәрсә микән ул көтелмәгән? Язма карыйбыз, аннары әйтермен, я? Сәлам, сәлам, дуслар! Без сезнең белән хәзерге мизгелдә Идел яшьләр үзәгендә һәм монда 27 нче тапкыр республика күләм Алтын каләм фестивале үтә. Әйдәгез әле журналистика мохитенә бергәләп чумыйк. Киттек! Быел Алтын каләм фестивале үз ишекләрен 27 нче тапкыр ачты. Бирегә Татарстанның төрле районнарыннан оста телле, үткен сүзле, сәләтле яшьләр җыелды. Алтын каләм фестивале яшь журналистлар әзерләүгә үз көчен куйган иң зур фестивальләрнең берсе дип санала. Нәкъ менә ул әлеге һөнәрнең барлык нечкәлекләрен ачарга ярдәм итә һәм эшнең икенче ягы белән таныштыра. Айгөл, сәлам! Менә бераз сөйләп кит әле. Син бит инде быел беренче тапкыр Алтын каләм фестивалендә катнашасың, әйме? Менә синең бераз хис-кичерешләреңне беләсебез килә иде. Әйе, чыннан да мин Алтын каләм фестиваленә беренче тапкыр килдем бу елны. Дөресен генә әйткәндә, мин әлеге фестивальгә килгәндә, монда шулкадәр көчле эш алып барасыздыр дип уйламаган идем. Дөресрәге, мин монда ял итәргә дип килгән идем, ләкин бераз гына килеп чыкмады. Йокысыз төннәр, гәҗит чыгару, болар барысы тагын, әлбәттә, шәп, ләкин күпмедер дәрәҗәдә барыбер арыта. Белгәнемчә, син менә үзең дә әйттең, син төрле редакцияләрдә, төрле журналларда инде үз эшеңне алып барасың. Менә ничек сиңа менә Алтын каләм фестивале һәм гомумән аерым менә редакцияләргә язу менә ничек ул? Ике төрле әйберме? Әйе, әлбәттә, син, мәсәлән, Ялкын, Идел журналларына язганда, синең вакытың чикләнмәгән. Син нәрсә уйлыйсың, илһам көтеп утырырга мөмкин. Ә Алтын каләмдә сиңа билгеле бер дедлайн куялар һәм син әлеге вакытка сыешырга тиешсең. Фестиваль ике этаптан тора. Беренче этап, читтән торып. Жюри әгъзалары портфолио буенча кандидатлар сайлап ала. Икенче этап, Финал. Фестивальнең сайлап алу турын уңышлы узган катнашучылар Идел яшьләр үзәгендә җыелып, көч сынаша. Мин Алтын каләмгә инде өченче ел киләм. Беренче елда мин әле монтажны белми идем. Мин килгәч, үземне монтажларга өйрәнергә теләвемне әйттем. Һәм мине өйрәттеләр. Һәм шуннан бирле мин хәзер инде өченче ел монтажер булып киләм Алтын каләмгә. Ага, димәк, сине Алтын каләм бик күп шундый ысулларга өйрәтте дип булаймы? Әйе. Менә синең өчен алтын каләм нәрсә ул? Минем өчен алтын каләм ул гаилә. Бирегә килгәнсең икән, син инде җиңүче дип юкка гына әйтмиләр. Фестиваль нәтиҗәләре буенча жюри әгъзалары тарафыннан түбәндәге номинацияләр буенча җиңүчеләр билгеләнә. Һәр юнәлеш буенча беренче, икенче һәм өченче дәрәҗәдәге лауреатлар, Фестиваль ачышы дип аталган махсус номинация һәм, әлбәттә инде, төп бүләк, Гран-при. Быел фестивальнең Гран-при иясе, татар басма журналистика юнәлешеннән Балтач кызы Гөлназ Әхмәдиева һәм рус басма журналистика юнәлешеннән Софья Волостнова зур җиңүгә лаек булды. Әлеге җиңү аларга Казан федераль университетының журналистика факультетында бушлай уку хокукы бирә. Минемчә, бу фестивальнең киләчәге дә бар, тарихы да бик зур. Чөнки 27 нче тапкыр без аны үткәрәбез һәм елдан-ел тагын да кызыграк, тагын да көчлерәк программада, катнашучылар да. Менә әле генә пресс-конференция үтте һәм бик кызыклы сораулар бирәләр, кызыксыналар һәм монда 7 яшьлек катнашучылар да бар, инде 17-18 яшьлекләр дә бар. Минемчә, аның әһәмияте менә шул мөмкинлек, яңа мөмкинлек бирүдә. Обладателем Гран-при фестиваля Алтын каләм, Золотое перо становится Гульназ Маликовна Ахмадиева, Балтасинский муниципальный район. Именно Гульназ получает возможность обучения в Высшей школе журналистики и медиакоммуникации Казанского федерального университета. С чем мы поздравляем от всей души. Әлбәттә, беренче тапкыр килгәндә берничек тә син журналистиканың серләренә төшенеп бетә алмыйсың. Һәм инде бәлки өченче тапкыр килгәндә дә синең килеп чыкмаска мөмкин. Ләкин минем әйтәсем килә шуны, җиңел генә бирелгән җиңү ул җиңү түгел. Һәм, әлбәттә, минем әлеге юлымда да төрле-төрле авырлыклар булды, ләкин мин аларны җиңеп, менә шушы зур җиңүемә ирешә алуыма бик шатмын. Алтын Җәйге каникуллар минем иң яраткан вакытымның берсе дисәм дә була. Чөнки укырга барырга түгел, син рәхәтләнеп ял итәсең һәм вакытыңны кызыклы үткәрәсең. Ә менә без бүген танышачак яшьләр вакытларын кызыклы гына түгел, файдалы да үткәрәләр. Ни өчен дип сорасагыз, җавап гади, алар Сәләттә ял итәләр. Быел республикабызның төрле почмакларында һәм Башкортстанда 22 Сәләт аланы эшләп килә. Шулай ук Татарстанның Биләр тарихи-археологик музей-тыюлыгында алты халыкара Сәләт яшьләр уку-укыту форумы уза. Беренче Сәләт аланнары үз эшләрен инде май аеннан башлап җибәрде. Һәр сменаның үз юнәлеше һәм үзенчәлекләре бар. Мәсәлән, Йолдызлы базасында узучы Сәләт тел сменасында телләрне өйрәнүгә аерым басым ясала. Сәләт аланнарында һәр уку-укыту программасына зур өстенлек бирелә һәм һәр аланда ул үзенчәлекле. Нәкъ безнең аланда без телләр һәм илләр мәдәниятен өйрәнәбез. Төшке ашка кадәр балалар өч дәрескә баралар, ул да булса аларның сайланган өч чит теле. Ләкин бала татар телен белмәсә, ул, әлбәттә, татар теле дәресләренә дә бара ала. Төшке аштан соң балалар күп төрле остаханәләргә бара алалар, ул да булса бию, бисероплетение, әлбәттә, спорт, төрле очрашулар да була. Безнең чакырылган кунаклар белән. Кыскача әйткәндә, балаларның үсешенә бик зур басым ясала. Аланнарда программага гына түгел, балалар белән эшләүче кадрларга да зур игътибар бирелә. Бары тик югары белемле остазлар гына дәресләр бирә, мастер-класслар үткәрә. Һәм әйдаманнар мәктәбен узган иң шәп әйдаманнар гына балалар белән эшли. Сәләтнең тагын бер үзенчәлеге шунда, бирегә гадәттә остаз булып та, әйдаман, башҗитәк булып та, кайчандыр үзләре сәлкеш булучылар килә. Әйдаман булу ул иң баштан ук сәлкеш булганда ук миңа ниндидер бер могҗизалы, шундый кызык эш итеп тоела иде. Һәм балалар белән эшләү, балалар белән эшләү ул һәрвакытта да энергия бүләк итә. Һәм шул энергия белән син тулыланасың, шул энергия белән син дөньяга карашыңны үзгәртәсең һәм шушы энергия сиңа ничектер елмаеп йөрергә, кайвакытта теге йокың туймаганда да, хәлең булмаганда да шулай иттереп аларның елмаюларын күргәч, үзең дә шатланып китәсең, сикереп-сикереп йөри башлыйсың инде. Сәлкешләр белән эшләүчеләр генә түгел, балалар да зур сайлау аша уза. Сәләт аланнарында ял итәргә теләүче балалар махсус сайтка үзләренең портфолиоларын туплап, гариза җибәрә. Аннан аланнарның баш җитәкләре Шушы уңышлар нигезендә иң-иңнәрен сайлап ала. Шуңа балалар өчен ел дәвамында актив булу, җәйге елны Сәләт аланнарында уздыру өчен зур мотивация булып тора. Сәләткә эләгер өчен э, бик активный булырга кирәк. Э, төрле конкурсларда мин катнаштым һәм бик күп җиңүләр яуладым. Э, Бу елда мин абыем һәм апам белән монда килдем. Мин Сәләтне бик яратам һәм аңарга һәр ел кайтам. Сәләткә беренче тапкыр килдем. Сәләттә бөтен нәрсә ошый. Әйдаманнар да бик яхшы, яшь. Миңа шул яшь булу бик ошый. Сәләткә килдем, чөнки сеңелем теге елны монда иде. Ул кайтты, күп сөйләде, анарга бик ошады. Миңа да бик каты киләсе килде. Менә килдем, э, бу елны икәү. Мин Сәләт телгә дуслар белән килдем. Э, Сәләттә бик күп телләр өйрәнергә була. Мин бу атна эчендә бик әйбәт инглизчә телен белдем һәм японча сөйләшергә өйрәндем. Вакытларын файдалы үткәрүче яшьләрнең сезгә дә теләкләре бар. Җәйләрегез күңелле үтсен! Менә сиңа мә. Руслан көтмәгәндә эшләү яхшы диде, каядыр качып югалды. Бигрәк сәер кеше инде. Ярый, дуслар, безнең бүгенге чыгарышыбыз ахырына якынлашты. Сез дә җитешмим дип җәйне кумагыз, аның һәр мизгелен тоеп яшәгез. Ә бүгенгә без саубуллашабыз. Хуш-хуш. Бетте дәмне инде? Әйе, Руслан, син бит каядыр югалдың, көтмәгәндә нәрсәдер эшлим дип. Мин инде теге көтмәгән әйбер, э, көтмәгәндә эшләнгән әйбер истә күңелгә кереп кала дип, менә син кәефен күтәрергә дип, көтмәгәндә генә сиңа күчтәнәч дип туңдырма алып килгән идем. Ә син тапшыруны бетереп тә куйгансың. Рәхмәт. Әйдә киттек әйдә. Әйдә киттек. Кәефең булдымы инде? Булды, рәхмәт бик зур.